Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бирергә язсын, сәлемет булырга язсын. Кан бирү изге гамәл. Азнакайлылар донор булып кан бирәләр. Электрон музыкантлар өчен без махсус бик сирәк очрый торган синтезаторлар алып килдек. Ачык студия проекты кысаларында мастер-класслар. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Бер гасырлык гомер арасы ни белән үлчәнә? Майкәүсәр апага 100 яшь. Яшел чыршы басып торчы өйнең түрендә дигән балачак җырын кили-кили урманнан чыршы алып кайтулар үткәндә калды инде. Хәзер бу гамәлдә закон нигезендә тыела. Яшь чыршыларны саклау юнәлешендә нинди чаралар уздырыла? Тәртип бузган очракта нинди җаваплылык карала? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Татарстанда 20 декабрьдән 31 декабрьгә кадәр чыршы оператив профилактик чарасы узачак. Ылыслы агачларны законсыз кисүгә юл куймас өчен бу вакытта урманнарда патруль булачак дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы. Урман утыртмаларын законсыз кисү, зарылау яки агачларны үз белдегең белән казып алу гражданнарга 3000 4 мең сумга кадәр, вазифаи затларга 20-дән 40 мең сумга кадәр, юридик затларга 200 меңнән 300 мең сумга кадәр административ штраф салуга китерә. Моннан тыш закон бузучы зат урманнарга китерелгән зыянны капларга тиеш булачак. Аның акчалата күләме киселгән агач тукымыннан һәм аның үсү урыныннан урманны саклау категориясенә бәйле дип билгеләп үттеләр ведомство хәбәрендә. Гражданнар урман саклау законнарын бузу фактлары турында 8-800-94-00 телефоны буенча яки 8-843-221-37-95 телефоны буенча Татарстан Республикасы урманны янгыннан саклау үзәге дәүләт бюджет учреждениесе региональ диспетчерлык бүлегенә хәбәр итә ала. Моннан тыш Урман хуҗалыгы министрлыгы үз ихтыяҗлары өчен авып яткан агач ботакларны җыю кагыйдәләрен аңлатты. Валежник термины астында аларга шторм, каты җил яки шактый кар яву нәтиҗәсендә җиргә төшкән, әмма урман кисү эшләрен үткәрү урыннарында киселгән калдыклар булып тормаган коры ботаклар яки агач кәүсәләре билгеләнгән дип аныклый министрлык. Аван агачларны урманда исән агачларны кисмичә бар тик ул кеше белән кулланыла торган инструментлар, җайланмалар һәм механизмнар, балта, кул пычкысы ярдәмендә генә җыярга ярый. Татарстанда актуаль булган законнар һәм кагыйдәләр хакында сишәмбенең махсус эшлекле хәбәрләр рубрикасында карагыз. Кар чистартылмаган өчен гражданнарга да юридик затларга да штраф түләттерүләре ихтимал. Юрист Юрий Аванесов Prime агентлыгына сөйләгәнчә, кайбер объектларга керү юллары кардан чистартылмау санкцияга эләгә. Ул Россия административ хокук бузулар кодексының 20.4 маддәсендә янгын куркынычсызлыгы таләпләрен бузу буларак регламентланган. Сүз бина, корылма һәм тышкы җайланма, ачык склад, тышкы янгын баскычларына һәм янгын гидрантларына, резервуарларга, янгынга каршы тору чыганагы булган табигый һәм ясалма сулыкларга керү юллары турында бара дигән Аванесов. Юрист штрафларның гражданнарга да юридик затларга да салынуына игътибарны юнәлтте. Шул вакытта аның сүзләренчә, хокук бузу субъектының җирдән файдаланучы коммерцияле булмаган бакчачылык ширкәте әгъзасы булу-булмауның юридик әһәмияте юк. Тәртип бузучы кисәтү белән котылырга яки штраф түләргә мөмкин. Гражданнар өчен 2-3 мең сум, вазифаи затлар өчен 6-15 мең сум, юридик затлар өчен 150-200 мең сум. Шулай ук юридик оешма ачмыйча гына эшмәкәрлек эшчәнлеге алып баручыларга 20-30 мең штраф каралган диелә хәбәрдә. Ятим балаларга биреләчәк 451 торак Татарстан милки итеп теркәлгән. Республиканың 22 муниципаль берәмлегендә ятим балалар өчен торак әзерләнергә тиеш булган. Ятим балаларга торак бирү буенча агымдагы вәзгыять турында Татарстан Республикасы җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры Фәнил Әхлиуллин сөйләде. Татарстан Республикасы президенты матбугат хезмәте хәбәр итүенчә 2021 елда план буенча 22 муниципаль берәмлек ятим балаларга биреләчәк 636 торак белән тәэмин ителергә тиеш булган. Шуның 451 республика милки итеп теркәлгән. 185 торак сатып алу стадиясендә дип хәбәр итте Фәнил Әхлиуллин Татарстан Республикасы хөкүмәте йортында узган киңәшмәдә. Аның сүзләренә караганда, Татарстан Республикасы җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгы 2013-2020 елларда республика милкенә 2727 торак бина сатып алган. Татарстан Республикасы президенты йөкләмәсе буенча 2020 елдан сатып алына торган торак урыннар саны ел саен 600 фатирга кадәр арткан. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы һәм Татарстан Республикасы җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыкларының уртак буйрыгы белән ведомство ара махсус комиссия төзелгән. Ул ятим балалар өчен республика торак фондыннан файдалануны һәм аларның сакланышын контрольдә тоту белән шөгыльләнә дип искәртте министр.
Татарстанда күп балалы 41724 гаилә җир кишәрлекләре белән тәэмин ителгән. Җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры Фәнил Әхлиуллин сүзләренчә, бушлай бирелә торган җиргә дәгъва белдерүчеләр исемлегендә 65967 гаилә тора. Татарстан Республикасында 41724 күп балалы гаилә җир кишәрлекләре белән тәэмин ителгән. Бүген бу хакта Татарстан Республикасы Хөкүмәте йортында узган Республика киңәшмәсендә Татарстан Республикасы җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры Фәнил Әхлиуллин җиткерде дип хәбәр итә Татарстан Республика Президенты матбугат хезмәте. 2021 елда күп балалы гаиләләргә җир кишәрлекләре бирү эше дәвам итте. Татарстанда җир кишәрлекләре бирү исемлегенә 65967 гаилә кертелгән. Кадастр исәбенә 45790 җир кишәрлеге куелган. 41724 күп балалы гаилә җир кишәрлекләре белән тәэмин ителгән. 24243 гаилә бушлай җир участогы бирүне көтә, дип билгеләп үтте министр. Фәнил Әхлиуллин шулай ук муниципаль районнардагы күрсәткечләрне дә китерде. 2021 елда 19 муниципаль берәмлектә күп балалы гаиләләрне тәэмин итү буенча эш тулысынча башкарылган. 11 районда күрсәткеч 90-нан 99%-ка кадәр, 5 районда 80-нан 90%-ка кадәр гаилә җир участоклары белән тәэмин ителгән. Гомумән алганда, агымдагы елда республикада 3201 участок бирелгән. Дефицитның 70% Казан һәм Чаллыга туры килә дип ассызыклады министр. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов күп балалы гаиләләр белән эшләү буенча башка төбәкләрнең тәҗрибәсен, аларга ярдәм итүнең яңа формаларын өйрәнергә тәкъдим итте. Шулай ук ул җир кишәрлекләре белән тәэмин итү һәм кирәкле инфраструктура булдыру өчен чит төбәкләрдә кабул ителгән карарлар белән танышырга киңәш итте. Әлмәт кан үзәге якын тирә районнарны шул исәптән Азнакай районында кан материалы белән тәэмин итеп тора. Даими рәвештә элемтәдә торучы донорлар белән бергә беренче тапкыр кан бирергә теләүчеләр дә бирегә мөрәҗәгать итә алалар. Теманы Эльмира Шәрифуллин дәвам итә. Донорларның кеше гомерен саклап калуда бигрәк тә гадәттән тыш хәлләр килеп туганда әһәмияте зур. Кан алу бүлеге моңа кадәр Азнакай район сырхауханәсендә булган иде. Үз вакытында ул тулы канлы тормыш белән яшәде. Әмма 2010 елда районда бу бүлек ябылып, хәзер инде кан бирүчеләр янәшә тирәдәге берничә районга хезмәт күрсәтүче Әлмәт кан үзәгенә бара. Бу үзәк шулай ук әлеге районнарның медицина учреждениеларын кан материалы белән дә тәэмин итеп тора. Үзәктә Азнакайлыларның кан бирүдә актив булуларын билгеләп үттеләр. Араларында мактаулы донорлар да күп. Әлмәт ерак җир түгел, барабыз, бирәбез. Бирергә язсын, сәламәт булырга язсын. Безнең каныбыз биргән каныбыз кемнәргәдер ярдәм итәле икән. Мин моңарга бик шат, мин моның белән горурланам. Һәм инде мөмкинлеге булган, сәламәтлеге булган кешеләрне мин чакырам кан бирергә, кемнәргәдер ярдәм итәргә. Коронавирус пандемиясы вакытында кан бирүчеләр саны кими төшкән. Базада беренче ярдәм күрсәтү өчен кан җитәрлек булырга тиеш. Алда озын яңа ел яллары, шуңа бәйле рәвештә елда бу чорда җитәрлек материалны хәстәрләп кую бурычы тора. Шуңа күрә донорлар нинди кан төркеме булуына карамастан үзәккә мөрәҗәгать итә алалар. Ел ахырында бүлек кан бирәсе килгән бөтен кешене дә кабул итәчәк. Ел агымында донорлар белән тыгыз элемтәдә торабыз. Бүгенге көндә базада 3900 донорыбыз бар. Азнакайдан килүче донорлар күп вакыт үз транспортлары белән йөриләр. Аерым очракларда Азнакай район сырхауханәсе донорларны транспорт белән тәэмин итә. Биредә донорлар өчен бөтен шартлар да тудырылган. Үзәк Әлмәт шәһәренең Ленин урамы 157-нче йортына урнашкан. Көн саен 40лап кан бирүчене кабул итәләр. Аларга акчалата түләү каралган. Кан бирер алдыннан 2-3 көн сәламәт яшәү рәвеше алып барырга, дөрес тукланырга, эчемлек кулланмаска киңәш ителә. Үзең белән паспорт һәм СНИЛС булуы кирәк. Һәр донор табиб тикшерүе үтә, гемоглобинга анализ бирә. Теләге булган һәр кемне үзәктә кан бирергә көтеп калалар. Бу изге гамәлебез белән без кеше гомерен саклап кала алабыз. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров. Яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татар теле дәүләт теле икән һәркем белә. Тик кызганычка каршы телебездә камил аралашу аксый. Республика җитәкчелеге бу вазгыятны уңай якка үзгәртү максатыннан җитәкчеләрне эшкә җикте. Үз командасын ияртеп барырга тиешле урындагы затларга укулар оештырган. Аудитория алдында чыгыш ясар өчен ни кирәклеген безнең иҗат төркеме дә белеп кайтты.
17 декабрда Нефть мәдәният сарайында район җитәкчеләре һәм муниципаль хезмәткәрләре өчен татар телендә халык алдында чыгыш ясау сәнгате буенча 43-нче һәм соңгы мастер-класс булды. 100дән артык катнашучы ораторлык сәнгате нигезләрен өйрәнде. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган масштаблы проект республикада гына түгел, Россиядә дә уникаль тәҗрибә. Ул Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия һәм Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгы тарафыннан гамәлгә ашырыла. Әлмәт белем бирү десантының йомгаклау ноктасы булып тора. Әлмәт белем бирү десантының йомгаклау ноктасы булып тора. Укуларны Казан дәүләт мәдәният институты иҗади профессиональ командасы укытучылары Илсөя Шихапова, Земфира Ибетова, Азат Зарипов, Әлфис Галиуллин, Раушан Шәриф алып барды. Укулар 2 этапта узды. Лекциядә чыгыш ясау сәнгатенә фикерне дөрес тапшыру, текст язу тәртибенә өйрәттеләр. Сөйләмнең үзенчәлекләре, тавышларның дөрес яңгыравы һәм кешеләр алдында үз-үзеңне тоту, киеренкелекне бетерү серләре белән бүлештеләр. Теоретик өлештән соң катнашучылар төркемнәргә бүленде һәм сәхнә сөйләме буенча белгечләр Илсөя Шихапова һәм Земфира Ибетова җитәкчелегендә уен формасында лекция, сөйләм культурасы, дөрес сулыш алу һәм башка формалаштыру буенча практик биремнәр үтәделәр. Татарстанда коронавирус йоктыруның 97 яңа очрагы теркәлгән. Шулай итеп 21 декабрьгә Татарстанда 41764 кешегә рәсми төстә COVID-19 диагнозын куйганнар. Бөтен вакыт эчендә 34916 кеше сәламәтләнгән. Шул исәптән 167се узган тәүлектә. Барлык 97 яңа очрак контактлы, 36 кеше хастаханәгә урнаштырылган, 61 кеше өйдә дәвалана. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Электрон музыкантлар өчен без махсус бик сирәк очрый торган синтезаторлар алып килдек. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Туган ачык студия проекты. Гасырлык гомеренең серләре белән Майкәүсәр апа бүлешә. Әлмәтләр баскетбол буенча спартакиадада. Реклама тиз ачак, безнең белән калыгыз. Әлмәт шәһәренең 2нче балалар музыка мәктәбендә ачык студия проекты кысаларында бушлай мастер-класслар булып узды. Аларны Казан, Уфа шәһәрләреннән билгеле композиторлар, тавыш режиссерлары үткәрде. Бу Татарстанда беренче тапкыр оештырылган проект белән тулырак Фирая Юнусова таныштыра. Ачык студия проекты ул туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы грант ярдәмендә барлыкка килгән. Ул шулай Ями Music студиясының белем бирү проекты да. Ул заманча музыка өлкәсендә экспертларны һәм үз осталыкларын үстерергә теләгән катнашучыларны берләштерә. Проект 2021 елда барлыкка килә һәм төрле яшьтәге балалар һәм өлкәннәр өчен мастер-класслар форматында уза. Электрон музыкантлар өчен без махсус бик сирәк очрый торган синтезаторлар алып килдек. Бәлки кайберәүләр аларны гомерендә беренче тапкыр күрәчәк һәм аларда уйнарга өйрәнәчәк. Импровизацион музыка кысаларында алар башкалар белән бергә уйнарга, төрле стильләрдә иҗат итәргә һәм бер-берсен ишетергә өйрәнәчәк. Проект төрле яшьтәге балалар һәм өлкәннәр өчен төрки татар музыка кораллары турында лекция, музыкаль импровизация, Ableton Live лекциясе, тавыш яздыру һәм электрон музыка нигезләрен эченә сыйдырды. Без барыбыз да бу бәйрәмне бик көтеп алдык. Без аны үзебез оештырабыз һәм менә беренче этажда бәйрәм үткәрдек балалар белән. Менә духовой оркестр чыгыш ясады, флейта дуэты, скрипичный ансамбль һәм дә инде үзем дә уйнап алдым домрада. Менә чыгыш ясадык. Мастер-классларда Казан һәм Уфа каласыннан килгән экспертлар Марат Фәйзуллин, Тимур Милюков, Илнар Фатыйхов, Регина Ракитянская чыгыш ясады. Шулай ук ачык студия кысаларында Геннадий Макаровның төрки татар музыка инструментлары борынгы заманнардан хәзерге заманга кадәр дигән лекциясен тыңладылар. Геннадий Макаров сәнгать белеме кандидаты, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясе композиторлар берлеге әгъзасы. Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы доценты. Безгә монда мастер-класслар бик күп информация бирәләр.
Без музыка тыңлыбыз. Төрешчеләргә бик зур рәхмәт. Кызыклы булды. 2 көн буена барган мастер-класста 140-тан артык бала катнашты. 6 мәйданчыкта укытучылар гына түгел, ә балалар да үзләренең музыкага булган сәләтләрен арттырдылар. Ширай Юнусова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты өчен Лучельмә телекомпаниясе. Әлмәт төбәге үзенең 100 яшәрләре белән данлыклы. Шул көннәрдә Тайсуган авылында гомер кичерүче Майкәүсәр Шәйхетдинова да кунаклар кабул итте. Бер гасырлык гомер арасы ни белән үлчәнә? Бу сорауга безнең иҗат төркеме җавап эзләде. Кәүсәр апа, монда бик зур бүләк безнең президентыбыз җибәрде сезгә. Күркәм гадәт буенча 100 яшәр Майкәүсәр әби Шәйхетдиновага баш иеп, җылы телекләрен җиткерергә район башкарма комитеты һәм авыл җирлегеннән бер төркем кунаклар килде. Шул яшенә җитеп тә аек хәтерен күркәм сабырлыгын җуймаган җыр телле юбилар һәр берен танып, җавапларын бирә барды. Гомер буе минем чынын мактанып йөрер кешем юк дип язмадым. Сөйләмәдем. Эшләдем. Майкәүсәр әби Шәйхетдинованы авылдашлары олылап, яратып һәм үз итеп ак әби дип йөртә. Бер гасырлык гомере эчендә ул үзенең тырыш хезмәте, якты йөзе, төпле киңәшләре белән барысының да яраткан апасына, әбисенә, күршесенә, авылдашына әверелгән. Бәләкәй чактан бирле бер урамда яшәдек, бездән ерак түгел генә. Һаман шул Кәүсәр апа булып торасыз, мин сезгә 100 яшьтер дип тә уйламыйм. Үзем дә теге 15 яшьлек малай шикелле генә йөрим. Озын гомерле булуның сире сабыр булудадыр, ди Акаби. Өстәвенә әти-әнием дә озын гомерле булдылар. Барыннан да канәгатьмен дип шөкранә әйтә белә ул. Майкәүсәр әби 10 балалы гаиләнең төпчеге. Мәктәптә укыган чагында ул әти-әнисе, апа-абыйлары мисалында эштә тәрбияләнә. Белеме ягыннан сынатмаган чая эшкә батыр кызга звеноводта, фермада хисапчы да, сөт ташучы да, агитатор да булып хезмәт куярга туры килә. Язу-сызу эшләре дә аның үстендә була. Мин килгәндә үтә 80 генә булган. Сен эшкә чакырадыр микән? 17 яшендә тормышка чыккан Кәүсәрнең парлы гомере 1964 елга чаклы гына дәвам итә. Балалары да булмый аның. Шулай да авылдашлары аңа ялгызлыкны сиздерми, ә моңсу кичләрен Коръән аятләре бизи. Пәйгамбәребез иң соңгы дугасы әйтеп Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve sellamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Amin diyecek. Кеше дә әле белмәгән вакытта авылда динне таратып, кешеләргә өйрәтеп, өйдән өйгә Коръән укып, өйрәтеп, вәгазьләп йөргән кеше ул. Бик мәхрүмәт итәм мин аны. Ул авылда аны белмәгән кеше юк билгеле, һәм инде бөтен кешегә игелекле ул. Бөтен кешегә яхшы. Кешенең начарлыгын күрми, белә торган кеше ул. Гел яхшы ягын гына күрә. Менә шул ягы белән ул мине инде подкупила. Радифа Нугманова, Рамиля Хамидуллина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт баскетбол лигасының 10-нчы сезон чемпионаты башланды. Олтатнефть компаниясының хәйрия фонды кубогына уздырыла. Быел ярышлар бөтен Россия статусына ия булды. Җиңү өчен Татарстан һәм Башкортстан спортчылары көрәшәчәк. Тулырак алдагы сюжетта. Татнефть компаниясы спортта үсәргә теләүчеләрне үз канаты астына күптән алды. Төбәгебездәге күп санлы спорт объектларын төзеп куллануга тапшырудан тыш, республика нефтьчеләре әле шулай төрле ярышларның уздыручысы һәм иганәчесе дә. Баскетбол буенча спартакиада шуларның чираттагысы. При поддержке благотворительного фонда «Татнефть» уже стало традиционным проведение города Альметьевск соревнований по АМБЛ, которые у нас проходят в двух зональных территориях. Это город Альметьевск и город Нижнекамск. Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән ярышлар уздыру гадәти. Алар 2 зональ территорияда уза. Елдан-ел күбрәк команда әлеге лигада катнашырга тели һәм спорт тормышның нормасы икәнен раслый. Упорство выясняют не только кто, скажем так, среди них сильнейший, а также и доказывают, что спорт является это нормой жизни. Спортчылар ярышларга Татарстан һәм Башкортстаннан килгән. Тайфун командасы Мөслим районын тәкъдим итә һәм Суперлигада уйный. Әлеге команда уенчысы Тимур Хантимеров бу сезонда командалары финалга узуга ышана. От этих соревнований жду только положительных эмоций, красивой игры. Уен көтәм, көч күп шөгыльләнәбез. Быел призлы урыннар өчен көрәшербез дип уйлыйм. Я думаю, в этом году поборемся призовые места. Финалга Әлмәтнең формат командасы да омтыла. Мы, как и любые спортсмены, оцениваем свои силы
Һәр бер спортчы кебек үз көчләребезне ким дигәндә финалга чыгырлык дип бәялим. Мы сможем отыграть на достаточно хорошем уровне. Яршалының 10-нчы спорт мәктәбе быел балалар арасында регион-ара хәвәскәрләр лигасында катнаша. Командада шәһәрнең җыелма командасына сайлап алынмаган һәм Россия беренчелегендә уйнамаучы үсмерләр дә бар. Мы очень рады, что нас пригласили на эти соревнования. Безне бу ярышларга чакыруларына без бик шат. Татнефтька рәхмәт, балалар спортын үстерәләр. Развитие детского спорта и дает такой шикарный шанс детям поиграть. Ярышларда барлык командаларда берничә дивизионга бүленгән. Һәрберсендә өметле уенчылар җитәрлек. Шулай да иң көчлеләрен билгеләү ярты елга сузылачак. Спартакиада 5 июньгә кадәр барачак. Лина Хасаншин, Надежда Сауленко, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә коймак ярышы узачак. Коймак йөгерише фестивале 25 декабрьдә 16 сәгатьтә Нефтче мәдәният сарае мәйданында узачак. Һәм шуннан яшел фитнес проекты кышкы сезонын ачачак. Шәһәр халкын һәм кунакларын коймак йөгерише, күңелле эстафеталар һәм яшел фитнестан тренировкалар көтә. Фестивальдә катнашу өчен 25 декабрьгә кадәр экраннарыгызда күрсәтелгән сайтта теркәлергә һәм 25 декабрь көнне 16 сәгатьтә Нефтче мәдәният сарае мәйданына җиңү теләге белән килергә кирәк. Конкурста 14 яшьтән барлык теләүчеләр катнашалар. Приз фонды 50 000 сум. Тагын бер кышкы маҗара. 6 январда әлмәтләрне һәм шәһәр кунакларын чана бәйгесенә чакыралар. Фестиваль гадәттәгечә Нефтчеләр мәйданында узачак. Шулай ук теләге булган һәркем конкурста катнашу өчен электрон адрес буенча гариза җибәрә ала. Оештыручылар гаризалар биргәндә исем, фамилиясен, телефон номерын һәм шәһәрне күрсәтүләрен сорый. Әлмәт белән бер көнне чаналар фестивале Түбән Кама һәм Алабугада, 4 январда Нурлат, Баулы, Бөгелмәдә, 5 январда Лениногорск, Азнакай, Җәлилдә оештырылачак. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.